Был Алексеевка күле. Теге якта Өфе күренә. Өфенең биналар, трубалар. Алексеевка иң озын күл Башкортстанда. Иң зур түгел, иң озын. Иң зур күл Башкортстанда ул Асвы күл. Иң озын карта буенча мин каранам. Ул Алексеевка күле. Менә монда Алексеевка поселок. Бынау Серкал, монда мәчет тә бар. Агачларны каплай, шуга ул күренмәй. Анда зур биналар тоже бар. Но в основном монда коттедждар. Алексеевка. Күрәһез, Алексеевка күле ул бик озын. Елга гымак. Яки әммә агыл течение юк. Течение ягыз. Течение ягыз. Агылгыз. Хутура. Күрәһезме? Кеме бер кайда йөзмәй. Күлдә мин торам и бер кайда йөзмәйм. Тыныс кына, яхшы гына. Шулай ул Алексеевка күле, бик матур. Һезгә уңышлар теләп, Шамил.